Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? ДТП, водитель и пассажир автомобиля «Лада Гранта» скончались на месте. Юлларда сак булыгыз. Кузай Нурлат автоюлында юл транспорт һәлакәте булды. Посмотрите состояние реально, оцените и какие варианты у нас тут. Әлмәттә территориаль иҗтимагый совет утырышлары башланды. Тагын да киңәйтеп, шушы эшне алып баралар. Ознакайда заманча технологияләр җәмгыятенең яңа цехы ачылды. 13 гыйнварда Кузай Нурлат автоюлында үлем белән тәмамланган тагын бер юл транспорт һәлакәте теркәлде. 16 сәгать тирәсендә 24 яшьлек Лада Гранта автомобиле йөртүчесе Кузайда Нурлат шәһәре юнәлешендә хәрәкәт итә. Башлангыч мәгълүматларга караганда, ул куркынычсыз тизлек сайламый, каршыяк полосага чыга һәм Ford Transit автомобиле белән бәрелешә. Нәтиҗәдә Ford Transit автомобиле кюветка төшеп китә. В результате ДТП водитель и пассажир автомобиля «Лада Гранта» скончались на месте. 3 пассажира автомобиля Ford Transit были доставлены в медсанчасть на дне. На месте происшествия работают сотрудники госавтоинспекции. Обстоятельства происшествия уточняются. Әлмәттә торыр урыннары булмаганнар өчен социаль приют ачылды. Ул епархия тырышлыгы белән мөмкин булды. Социаль бүлек ачылу тантанасында Казан митрополиты Кирилл да катнашты. Епархияның социаль бүлеге 2 бурычны гамәлгә ашыра. Социаль проблемаларны хәл итә һәм кризистан чыга алмаган кешеләргә ярдәм күрсәтә. Биредә мохтаҗ кешеләргә кием салым, азык-төлек, шәхси гигиена, көнкүреш әйберләре тәкъдим итәләр. Шулай ук башка ярдәм дә күрсәтеләчәк. Социаль бүлектә үтүкләү, кер юу, киптерү машиналары булган гигиена бүлмәсе һәм ашарга әзерләргә 2 плита булган склад бар. Әзерләгәннән соң кайнар ризыкны урамнарга илтеп җиткерәчәкләр. Изге эштәтлеге булган һәр әлмәтле катнашала. Социаль бүлеккә аяк һәм өс киемнәре азык-төлек кабул ителә. Бүген социаль бүлек оештыручылар һәр иганәче һәм волонтерны кулай җәеп каршы алырга риза. Әйберләрне сүтүдә, ризык әзерләүдә һәм китерүдә дә ирекле ярдәм кирәк булачак. Ел узды, димәк, аның нәтиҗәләрен чыгарга вакыт. Калабызда территориаль иҗтимагый совет утырышлары башланды. Шуларның беренчеләрендә район башлыгы Тимур Нагуманов үзе катнашты. Рәдифә Нагуманова дәвам итә. Территориаль иҗтимагый совет утырышлары Калабызда шундый бүленеш барлыкка килеп, һәр советка бош предприятиеләр билгеләнгәннән соң башланды. Әлбәттә, нефть башкаласы буларак, шәһәр эчендә башкарыла торган эшнең төп иганәчеләре дә нефть чыгару һәм эшкәртү компанияләре. Бүген башлыча ишегалларында яшүсмерләр клубында башкарыла торган хезмәт 200 елга якын кулга-кул тотынып эшләнгән эш нәтиҗәсе. Беренче чиратта бу социаль яклауга мохтаҗ булганнарга адреслы ярдәм. Дәүләт дәрәҗәсендә программалар кабул ителгәнче, бу әле төзекләндерү эшләре дә иде. Сүз уңаеннан узган елны биредә республика программасы бәрабәренә 8 ишегалды төзекләндерелгән. Җирле үзидарә советларының хисап җыелышларында катнашу ул һәр кем өчен дә файдалы. Чөнки биредә теге яки бу хезмәтләрнең ел дәвамында башкарылган эшләренә хисабын бирүдән тыш үзеңне кызыксындырган сорауларга җавап та табарга була. Икенче территориаль иҗтимагый советның хисап җыелышына килгән микрорайон халкы бу биредәге 48 күп фатирлы йортларда яшәүче 11 мең кешенең иң активлары дигән сүз очрашуда катнашкан район җитәкчеләренә сорауларын күпләп яудырды. Сүз уңаеннан халык белән район башлыгы Тимур Нагуманов үзе, шулай ук шәһәр хезмәтләре җитәкчеләре, белгечләре катнашты. Сорауларның күбесе күп фатирлы йортларның торышына карый. Мисал өчен, Нефтьчеләр урамы 37нче йорт адресы буенча урнашкан кешеләр ремонт сорый. Бүген биредә канализация системасының эшен җайга саласы, гомумән коммуникацияләрне алыштырырга кирәк диләр. Капиталь төзекләндерү күрмәгәнгә 30 ел узмаса да, 20 елы инде үткән. Йорт ярысына ташларга өлгергән. Кайбер сораулар подъезд ишекләренең теләсә кем өчен ачык булуы, домофоннар куелган булуга карамастан, кичен кирип чыгып йөргән кунакларның әхлаксызлыгы халыкның ачуын китерә. Алексей, пройдите, посмотрите, это вот наш департамент ЖКХ, новый руководитель. Можете на него, Лазарев Алексей. Значит, посмотрите состояние реально, оцените и какие варианты у нас по подвижке. Оценим, посмотрим, ладно? Но, еще раз повторяю, вот, к сожалению, нет возможности, чтобы все дома в один год отремонтировались. Мы ежегодно ремонт производим, но это идет очередно. Кемгәдер җылы бирү системасында өзеклелек ошамый. Икенчеләре полиция уполномоченныйларының эшчәнлегенә киная белдерә. Өченчеләре янгын куркынычсызлыгына бәйле яңа законнарның үтәлмәвенә үртәлә. Аларның кайберләренә җаваплы белгечләр урында бирергә тырышты. Икенчеләрнең асылына төшенергә район башлыгы рәсми йөкләмә бирде. Очрашу ахырында икенче территориаль иҗтимагый советның актив кешеләренә рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Рәдифә Нагуманова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты,
Луч Әлмәт телекомпаниясе. Халық жиынында шулай тәртип бузу һәм җинаятьләр санын киметү мәсьәләсендә күтәрәләр. Җыелышта чыгыш ясаучы полиция уполномоченные бигрәк тә кыргалдарларның хәйләсенә эләкмәскә өндәде. Күп санлы җинаятьчел схемалар санына шул көннәрдә тагын бер факт өстәлгән. Әлмәттә яшәүче тагын бер хатын-кыз мошенниклар ятмәсенә эләккән. Ул эт баласы сатып алырга теләп 45 меңгә якын акчасын югалткан. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенә 47 яшьлек хатын-кыз җинаять турында гариза белән мөрәҗәгать иткән. Ул шпиц токымлы көчек сатып алырга тели һәм тиешле сайтка кереп, үзен кызыксындырган игъланны табып ала. Белдерүдә эт баласын 18 мең сумга сату турында хәбәр ителә. Сатучы күптән түгел әни булуын, әмма сабыйның көтмәгәндә аллергиясе барлыкка килгән һәм шуңа күрә 4 аяклы дустын сатарга карар кылуын турында яза. Көчекне китереп бирү хезмәте аша җибәрергә тиеш булалар. Сатучы зыян күрүчегә сылтама җибәрә. Аның буенча күчеп, хатын банк картасы реквизитларын һәм СМС хәбәрләрдән кодларын кертә. Аннан соң операциянең дөрес үткәрелмәве һәм акча кире кайтаруны рәсмиләштерергә кирәклеге турында хәбәр килә. Моның өчен сатып алучыга сылтама җибәрәләр. Хатын-кыз илтеп бирү хезмәтендә өзеклек килеп чыгу һәм көчекне ире китеп бирәчәген хәбәр итә. Тик соңрак зыян күрүченең картасына 44831 сум күләмендә акча күчерү турында хәбәр килә. Сатучы элемтәгә керүдән туктый һәм хатын үзенең кыргалдарлар корбаны булуын аңлый. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгатылды, тикшерү бара. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Яңгынны кисәтү җиңелрәк булуы турында күпләр белә, ләкин кызганычка каршы бу кагыйдәне барысы да үтәми. Йорттагы яңгын еш кына саксызлык аркасында килеп чыга. Электр розеткаларын челтәрдән сүндерелмәгән яки төзек булмаган электр приборлары, тәмәке яки шәм, булар барысы да яңгынга китергә мөмкин. 2021 ел яңгын сүндерүчеләр өчен ничек узган? Әлеге сорауга җавап киләсе сюжетта. 2021 елда Әлмәт районы территориясында 515 янгын очрагы теркәлгән. Бу 2020 елга караганда 75-кә күбрәк. Бу янгыннар нәтиҗәсендә 19 кеше һәлак булган һәм 15 кеше җәрәхәтләнгән. Янгыннарның төп сәбәпләре электр җиһазны монтажлау, техник эксплуатациялау кагыйдәләрен бозу, кыска ялганыш, ут белән саксыз эш итү, җылыту приборларын техник эксплуатациялау кагыйдәләрен бозу, мичне ябу. С начала 2022 2022 ел башыннан бирле район территориясында 9 янгын теркәлгән. Һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләр юк. страдавших нет. 20 декабрьдән 9 гыйнварга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим урнаштырылды. Бу чорда билгеле бер территорияләрдә пиротехника куллану тыелды. Бу чорда 21 рейд үткәрелгән һәм аның барышында 300-дән артык кеше инструкцияләнгән. На объектах социальной сферы с круглосуточным пребыванием людей особое внимание уделено на состояние путей эвакуации, электрооборудования, подъездных путей, к источникам наружного водоснабжения, на исправность внутреннего противопожарного водоснабжения и системы противопожарной защиты. Яңа ел көннәрендә янгын күзәтчелеге инспекторлары социаль яклау вәкилләре белән бергә социаль хезмәт күрсәтүдә булган гаиләләр йортларында булдылар. Рейд барышында алар автоном янгын хәбәрләренең булуына һәм аларның эшкә сәләтлегенә, янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәүгә аерым игътибар бирделәр. Янгыннарга юл куймас өчен куркынычсызлык кагыйдәләре турында искәртергә һәм аларны бозуларга юл куймаска кирәк. Не перегружайте электрические сети. Электр шилтәрләрен артык тыгызламагыз. Электр үткәргечләр һәм башка электр приборларының төзеклеген күзәтеп барыгыз. Өйдә тартмагыз. Өйне җылыту өчен кулдан һәм төзек булмаган җылыту приборларыннан файдаланмагыз. Электр һәм газ приборларын кабызып калдырмагыз. Һәм бу очракта да кичкенә балаларны өйдә калдырмагыз. Не оставляйте малолетних детей дома одних. Алия Байрамалова, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә Татнефть бинасы янында һава чисталыгын тикшерә һәм халык белән бик теләп аралаша торган робот барлыкка килде. Ул илебездә җитештерелгән көпчәкле патруль роботы. Аның төп функциясе видео күзәтү. Роботны озата баручы белгечләр сөйләгәнчә, яхшы җиһазландырылган робот зур потенциалга ия һәм киләчәктә ул башка бик күп эшләнмәләр өчен платформа булып тора. Моның өчен аны Югары нефть мәктәбе кампусына күчерәчәкләр. Вузның фәнни коллективлары һәм студентлары робототехника, ясалма интеллект, видео сүрәтләрне анализлау, геопозицияләүнең интеллектуаль системалары һәм сенсор технологияләр буенча үз эшләрендә яңалыкны кулланыр дип планлаштырыла. Мәсәлән, яңа ел бәйрәмнәре вакытында роботта әйләнә-тирә һаваның чисталыгын контрольдә тоту өчен газы анализаторлар урнаштырганнар инде.
Ә теория буенча модульлі конструкция инженерларның теләсә нинди идеясын пилотсыз шассида тормышка ашырырга мөмкинлек бирәчәк. Азнакайда заманча технологияләр җәмгыятенең яңа цехы ачылды. Биредә уңай хезмәт шартлары тудырылып, яңа станоклар да булдырылган. Әлеге чарада муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин да катнашты. Ачылу тантанасын безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Яңа еллар җиткәндә азнакайлыларга зур бүләк, яңа технологиялы оешма ачылды. Әлеге предприятие үз эшчәнлеген 2015 елда ачып җибәрә. Ул вакытта эшчәнлекне кечкенә гаражда башлаган булганнар. Ә хәзер инде менә җитештерүне киңәйтеп, яңа эш урыннары булдыралар. Бу әлбәттә район халкы өчен бик куанычлы хәл. Бу безнең өчен бик мөһим, якташларыбызга зур рәхмәт дип билгеләп узды Марсель Шәйдуллин. Бик авыр вакытта да әле арттырып, тагын да киңәйтеп, шушы эшне алып баралар. Һәм инде алар әле алда бирсә, әле тагын яңа эш урыннары булдырабыз дип, яңа производстволарны ачабыз дип, шулай сөйләштек алар белән. Аларга инде бик зур рәхмәт, бөтен Азнакай халкы исеменнән аларга уңышлар телисе килә. Яңа елда тагын да яңа производстволар, яңа эш урыннары булсын. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Предприятие нефть һәм газ скважиналарын бораулау һәм ремонтлау өчен җиһазлар җитештерә. Яңа цехта әлбәттә инде мөмкинлекләр дә зуррак. Ел дәвамында тагын да үсәргә, заказчыларны арттырырга уйлыйбыз. Безгә белгечләр кирәк, укытырга да әзербез. Җирле техникум белән элемтәдә торабыз. Бүгенге көндә Азнакай цехында 35 кеше эшли. Киләсе елларга эшчеләр саны 50-60 кешегә җиткерү күздә тотыла. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Улуш Әлмәт телекомпаниясе. 18 гыйнварда сейшәмбе көнне Әлмәттә быел беренче вакансияләр ярминкәсе узачак. Бу хакта мәшгульлек үзәгендә хәбәр иттеләр. Килүчеләр шәһәр предприятиеләрендә һәм оешмаларында буш эш урыннары һәм вакантлы вазифалар турында мәгълүмат ала. Ярминкәдә катнашчы предприятиеләрнең кадрлар хезмәте вәкилләре белән очраша. Шулай ук хезмәт һәм мәшгульлек турындагы законнар буенча консультацияләр бирә ала. Шулай ук эш эзләүчеләргә мәшгульлек хезмәте тарафыннан күрсәтелә торган хезмәтләр турында да белү мөмкинлеге булачак. Барлык теләүчеләрне Герцен урамы 86А адресы буенча көтәләр. Белешмәләр өчен телефон 32 34 95. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. То есть я смотрю, какие методы работают в нашем городе, а какие не работают. Әлмәттә беренче театр лабораториясе проекты старт алды. Бәйрәм шаукымы дәвам итә. Бүген Азнакай иске яңа елны каршы ала. Иске елны озатабыз, каршылыйбыз кабат яңасын. Бузда кызу уен юбилейныйда чираттагы хоккей матчы. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Чираттагы яңалык театр сөючеләр өчен. Калабызда Мин булган шәһәр исемле беренче театр лабораториясе проекты старт алды. Ул Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә Әлмәт Татар дәүләт драма театры белән берлектә уза. Проект идеясе авторы һәм продюсеры якташыбыз Эльвира Галиева. Аның белән Рәдифә Нугманова танышып кайтты. Әлмәт Татар дәүләт драма театры бүген балалар шау-шуына күмелгән. Биредә әле яңа ел бәйрәмнәре дәвам итә. Ләкин бик тиздән Әлмәт театры мәйданчыгы шәһәр халкы белән берлектә куелачак яңа спектакльнең эш мәйданчыгына әвереләчәк. Беренче театр лабораториясенең максаты иҗат белән сугарылган мәдәни тирәлек булдыру һәм шәһәр халкыннан үз калалары турында сөйләтү. Проектның продюсеры Эльвира Галиева Мамадышта туып үскән. Балачактан бию, музыка белән шөгыльләнгән. Зур сәхнә турында хыяллана, әмма театр училищесына сайлау турын үтә алмагач, инженер һөнәрен сайлый. Нәтиҗәдә туташ Әлмәт нефть институтын тамамлый. 4 года я проучилась в этом замечательном институте, принимала активное участие в культурной деятельности института, организовывала мероприятия внутри. Нефть. Через год я поняла, что моя жизнь, она все-таки связана с творчеством, и мне хотелось бы продолжать свою деятельность в этом направлении. Шулай итеп, балачак хыялы Эльвираны театр училищесын урап, туп-туры Россия театр сәнгате институтына алып килә. Биредә Мейерхольд исемендәге үзәк белән партнерлыкта инклюзив театр юнәлеше белгечләрен әзерләү өчен магистратура ачыла. 5 бюджет урынының берсен Татнефть компаниясе түли.
Һәм Эльвираның физик мөмкинлекләре шикле кешеләр иҗатын үстерү буенча белгеч итеп әзерләүгә юнәлдерәләр. Мы обучаемся в социальном театре, и есть разные направления этого театра. Мы обучаем направление театра горожанского. Безнең укыту процессы бик кызык һәм киң кырлы. Шәхсән үзем шәһәр театры, инклюзион юнәлеш театраль педагогика һәм социаль программалар кураторы белгечлегенә укыйм. Педагогика, и мы кураторы социальных программ. Вот в общей сложности у нас очень много функций, вот и все вот на наших плечах. Шулай итеп тиздән калабызда социомәдәни проектлар барлыкка киләчәк һәм әлеге театр лабораториясе социаль театр мәктәбенә беренче адым булып тора. Биредә алган тәҗрибә беренче чиратта аны оештыручыларга нинди юлдан барасын аңларга ярдәм итәчәк. Билгеләп үткәнчә, әлеге проект Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән гамәлгә куела. Анда 18 яшы тулган теләсә кем катнаша ала. Ләкин урыннар саны чикле. Проект өчен 25 кеше кабул ителү планлаштырыла. Моның өчен 17 гыйнварга кадәр театр лабораториясенең Instagramдагы рәсми аккаунтында теркәлү узарга кирәк. Җыелган команда белән эш 21-нән 28-нә кадәр Әлмәт театр мәйданчыгында барачак һәм шунда ук нәтиҗә буларак спектакль яки спектакльләрдә тәкъдим ителәчәк. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Традиция буенча илебез халкының күпчелеге иске яңа елны каршы алды. Шул уңайдан Ознакайда да бәйрәм чаралары оештырылган иде. Алар шәһәрнең Татарстан мәйданында 17 сәгатьтә башланып китте. Мәдәният хезмәткәрләре ясалма сәхнәдә концерт программасы тәкъдим иттеләр. Бәйрәм шаукымы дәвам итә. Бүген Ознакай иске яңа елны каршы ала. Эш көне дип тормаганнар, халык бәйрәм итәргә чыккан. Исәнмесез, дусларым! Хәерле кич, хөрмәтле Ознакайлылар! Бәйрәм тантанасы Үзәк чыршы каршында узды. Җыелган халыкны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов сәламләп, изге теләкләрен җиткерде. Яңа ел, яңа бәхет, яңа уңышлар, яңа шатлыклар гына алып килсен. Барлык менә бу ширләр безнең инде артта калсыннар. Яңа елда яңа бәхетләр генә булсын. Бәйрәм мәдәният йорты артистларының күңелле җырлы биюле тамашасы белән үрелеп барды. Ознакайлылар рәхәтләнеп ял иттеләр, кәефләре күтәренке иде. Ел сайын чыгабыз, шулай каршылыйбыз иске яңа елында. Кәефләребез бик әйбәт, бәйрәмнәр бик күңелле үзе. Яңа елда яңа шатлыклар, яңа уңышлар, илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын иде. Яңа елда яңа бәхетләр, гаилә матур булсын, сәламәтлек булсын, балалар исән сау булсын, барысына да бәхет телим. Яңа ел уңышлы булсын, бүрек, тыныч булсын, илләр тыныч булсын. Төкле аягың белән кил. 2022 ел. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы 9 гыйнварда җиңгән, 11 гыйнварда җиңелгән иде. Кичә юбилейный спорт сараебызында нефтяник һәм Ишсталь матчы узды. 497 тамашачы арасында хоккейчылар команда турында төрле фикерләр яңгырады. Иң шәпләрен Лина Хәсәншина яздырып алырга да өлгергән. Нефтяник белән Ишсталь матчы беренче периодтан ук Әлмәт командасы өчен уңышсыз башланды. Күрше Башкала командасы 3-нче минутта, аннан 10-нчы һәм 11-нче минутларда бус хуҗаларына алкалар кертте. Нефтяник капкасында Федор Каратаевны Адель Минигалиев алыштыра. Нефтяник быел үз бузындагы беренче уен сериясын тәмамлый. Жанатарларның иң тогрылары трибуна артында. Нормально все. Наши, Аллах верса, победят, я думаю. Дай бог. Лучше надеяться на лучшее. Слабовато что-то. Вроде уин вроде ничего. Но счет пока бізге түгел. Уен бик ныгышый. Баларны алып килдем шәтергә. Карыйбыз, безнекеләр пока проигрывают инде. Но мы все равно поддерживаем себя. Плохо играют, не могут играть. Уже вторую игру. Безнекеләр бүген начар уйныйлар. Шуның өчен уен ошамады бүген.
Икенче периодта бәхет яңадан ижауларга елмая. Алар исәпне 0-5-ке җиткерә. 52-нче минутта Игорь Полыгаловның төгәл ыргылуыннан әлмәтләр бердән-бер алкаларын кертә. Күптә үтми, үз капкаларына 6-нчы алка керә. Нефтяникның баш тренеры Илнур Гизатуллин бу вазгыятькә карата үз фикрен белдерми калмады. Тренер җиңелә, команда җиңә теориясын ассызыклап җаваплылыкны үз өстенә алды. Значит, мы неправильно подвели. Физически, психологически, все что угодно, но так играть нельзя, хотя третий период, видите, жизнь показывает, что можем играть более-менее. Алда команданың 8 көнлек ялы. Аннан Нефтяник Мәскәү, Төмән, Ханты-Мансийск маршруты буенча китәчәк. Нефтяникның баш тренеры ул вакытка имгәнүләр алган хоккейчылар да бузга чыгар дип өметләнә. Лина Хәсән, Шнойдер Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтләрне чаңгы сезон ачарга чакыралар. 15 январда Снежинка спорт сәламәтләндерү комплексында чаңгы сезоны ачыла. Ярышларның старты 10 сәгатьтә, теркәлү 9 сәгатьтә башлана. Шулай ук теләгән һәркем спортчылар өчен җан атарга да килә ала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.